Сәлам сезләргә нурлы йөзләргә хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Тәрәз артында җәйнең ахыры, тик без моңсул алмыйбыз. Һәр вакыттагыча кәефләребезне, күңелләребезне 105%-ка арттырабыз да TMTV телеканалыннан баручы яшьлек тавышы хит парадын башлап җибәрәбез. Эфирда мин Байбулат, барыгызга да кайнар сәлам. Яхшы яңалыклардан хит парадыбызга яңа җыр килеп керә. Премьераны алкышлар белән каршы алабыз. Туған ауылым, иске барыш, ерақлардан сиңа қайтып барыш. Йөрәгемдә тулы сары сагыш, кырларыңда шаулый алтын арыш. Сағынып қайттым сені барышым, әр түбәгің изге танышым. Шул түбәгдә матур жырлар белән үтсен иде гомер агышым. Казанның нәкъ үзәгендә татар киемнәре белән татар биюләрен биюче, татар җырларын җырлаучы егетне беләсезме сез? Ул Айваз Идиятуллин. Аңламасагыз, хәзер чираттагы клипны куеп җибәрәбез. Игътибар экраннарга. Сандугачлар ияләшкән су эчәргә миләштән, кайгыларым бетәр иде сине күреп сөйләсәм. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән минем йөрәгем. Эх, талла, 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 талла ике беләгем, нигә талла, нигә янна икән
икән минем йөрәгем. Агыйдылга басма салдым кайынып сайлап кына, яннарыңа барыр идем кыш булып сайрап кына. Их талла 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 ике беләгем, нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Их талла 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 ике беләгем, нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Агыйдыл кәйнек кишкәндә, җырлыйм эшкә кишкәндә, эзләп үзәк яна йөрәк җан емискә төшкәндә. Их талла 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 ике беләгем, нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Их талла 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 ике беләгем, нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Тирбәллә уртасында салынса, суга салсаң калкып чыгар безгә насыйп яр булса. Их талла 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 ике беләгем, нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Их талла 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 ике беләгем, нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Нигә талла нигә янна икән минем йөрәгем. Чираттагы резидентыбыз Фәиз Миндубаев. Фәизнең бик күңелгә ятышлы клипы күпләргә нык ошады һәм инде шалтыратып әлеге клипны сораучылар да әз түгел. Менә хәзер хөрмәтле телевизор караучыларыбыз сорарга кирәк түгел. Без Фәизнең клипын сезгә тәкъдим итәбез. Экраннарда Фәиз Миндубаев. Матур сүзләр пышылдыймын, иркәм синең кылакка. Миңа рәхәт, бары синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Кар бөртегедәй җаным синең кочакта. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Кар бөртегедәй җаным синең кочакта. Сөйгән ярлар булсын тик күзеңнеке, минекенә тимәсенә, кирәк түгел читнеке. Кочакла мине, кочакла, җаным тизрәк, кочакла. Кар бөртегедәй җаным синең кочакта.
Kışakla canım tizrek Kışakla Var berette gidey erime Canım sine Kışakta Kışakla mine Kışakla canım tizrek Kışakla Var berette gidey erime Canım sine Kışakta Canım tizrek Kışakla Dostlar, iптәшләр, сезгә бер соравым бар. Сез әле безнең социаль челтәрләргә язылдыгызмы? Язылмаган булсагыз, рәхим итегез. Җәй бик күңелле үтсә дә, көзне бик нык зарыгып көтәм дип сөйләде Фидан Сахибгараев. Ни өчен дигәндә, көзгә куйган максатлары, планнары зурдан икән аның. Нәрсә дип әйтик? Планнарың тормышка ашсын, ә хәзергә синең җырыңны тыңлыйбыз, Фидан.
Җәмәгать, безнең социаль шелтәрләргә рәхим итегез. ВКонтакте, Telegram, рәсми сайт, анда кирип, йолдызлар турында яңалыклар, концертларга афишалар һәм инде кызыклы уеннар таба аласыз. Рәхим итегез, бергә булыйк. Йөрәгемдә сөекле газиз ярым. Таңнар белән йөрәгемә син бит килеп керәсең, сөю тулы җаннарымны күкләргә очырасың. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Матур гөлдән сөйкемлерәк güzel син газиз ярым. Назга тулган синең күңел йөзләреңдә якты нур, күз карашың камаштыра ышкын шашып тора ул. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Күчтем икән, бар булымның тылсым кеше җанына тулган икән. Сөю хисе шишмә кебек ургылып тулып торсын, күңелдәге күлбәләкләр талпынып очып торсын. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Кадерлем, кадерлем, иң кадерле күз нурым, йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Йөрәгемнең түрләрендә син генә газиз ярым. Үзенчәлекле тавышлы, үзенчәлекле клип төшергән Искәндәр Александров алга таба дәвам итә безнең хит парадыбызны. Әгәр дә әле кемнәр күрмәгән булса, әлеге матур клипны хәзер игътибарларны экраннарга юнәлтегез, чөнки анда Искәндәр Александров. Миңа төбә карап тора, араларда күптән җилләр, күпне ялгыш аралардан. Карлар төшә әкрен генә, чәчләреңә синең кунам, йөрәгемнән чыккан яшьләр, карлар булып өстән ява. Кара әле күзләремә,
Hürmetli dostlar, әгәр дә тапшыруыбызны карамыйча калсагыз, tmtv.tatar сайтына кирип, үзегезгә уңайлы вакытта кирип карагыз. Без сезне көтәбез. Киң танылды, мәхәббәтле данлы Казаным. Бай тарихлы серле Болгар иле, Ак мәчеттән яңгырый азаным. Мәңге яшен нурлы Казаным, сөемдиккә манарасы нур бөрки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Яши ватанымда, сөембиккә манарасы нур бөрки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Илһам бирә синең табигатың, изге җирдә туды моңнарым. Тукайларың сәйдәшләрең белән, дан казанган горур ватаным. Мәңге яшен нурлы Казаным, кара алтын ятмаларың, чишмәләрең, кырларың. Сиңа атап нурлы Казан туды моңлы җырларым. Туды моңлы җырларым. Чәчкәләргә күмелеп яшисең, газиз туган йортым Казаным. Киләчәгең матур булсын иде, тал бишегем җылы кычагым. Мәңге яшен нурлы Казаным, сөембиккә манарасы нур бөрки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Сөембиккә манарасы нур бөрки Казаныма. Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Дус яши ватанымда. Hürmetli dostlar, iптәшләр, сез TMTV телеканалында эфирда иң яшьләрчә тапшыру яшьлек тавышым. Инде хит парадыбызны алга таба Эльвира Гизатуллина дәвам итәм. Сүз уңайыннан аның җыры шулай күпләрнең йөрәгенә кирип калды. Кыскасы, Эльвира, сүз сиңа. Сагындырып кына киләсен син, хәтта сайын төшкә керәсен. Әллә миңа җиңел дисең син, үзәгемне нигә өзәсең? Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Сагынуымны басам әле диеп, уйламаска сине тырышам. Юк йөрәгем түзә алмый диеп, үз-үземне генә алдашам. Алдашам. Бүген дә син килмәдең бит иркәм, җилләр генә куйды сыкырап. Уфукларда ялгыз каен кебек, күз яшьләре акты жылтырап. Сагынуымны басам әле диеп,
ташларда Таң җилләре бәлки җиткерләр Син йөргән алыс юлларда Сагынуымны басам әле диеп Уйламаска сине тырышам Юк йөрәгем түзә алмый диеп Үз-үземне генә алдашам Сагынуымны басам әле диеп Уйламаска сине тырышам Юк йөрәгем түзә алмый диеп Үз-үземне генә алдашам Менә бик тиздән без абсолют җиңүчене ачыкларбыз, тик аңа хәтле бөтен катнашучыларны барлап алабыз. Игътибар экраннарга. Йөрәгемдә тулы сары сагыш Кырларында шаулый алтын ары Эх, талла, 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 талла ике беләгем Нигә талла, нигә янна икән минем йөрәк Кычакла мине, кычакла Җаным тизрәк, кычакла Yanlarıma dinle dinle yüreğime Mırlayram sügen yürekten hep yana Әдерлем, әдерлем, иң кадерле күз нурым Йөрәгемнең түрләрендә син ғәзиз ярым Кара әле күзләремә Синең караш бер гомер Сөемдик яман арасы нур берки казаныма Күп милләтле горур халкым дус яши ватанымда Сагынуымны басам әле диеп Уйламаска сине тырышам Хөрмәтле концерт сөюче тамашачыларыбыз, сезне барыгызны 19 сентябрь көне Unix концерт залында сезон ачылышы концертына чакырабыз. Сез яраткан җырчылар, сез яраткан җырлар барысы да бер сәхнәдә. Рәхим итегез, яшь чикләве 6+. Яратсак та, сагынсак та бер-беребезне Язмыш айырып газаплый күңелебезне Әйтеләсез сүзләр калды күрешсәк иде Шул кадәрле сагындым бит, сагындым сине Телефон элемтәләре басмый сагышны Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны Ничек булса да күрешик вакытны сузмый Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый Телефон элемтәләре басмый сагышны Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны Ничек булса да күрешик вакытны сузмый Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый Сиңа җылы хатлар язам телефонымнан Тәүлек буе чыкмыйсың бит минем уемнан Кирәк түгел бүләкләрнең миңа затлысы Килә бары гомер юлын бергә атлыйсы Телефон элемтәләре басмый сагышны Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны Ничек булса да күрешик вакытны сузмый Бер-беребезгә бирешкән вәгъдәне бозмый Телефон элемтәләре басмый сагышны Һәр көн саен ишетсәм дә синең тавышны Ничек булса
талышны Ничек булса да көрішік вақытны сузымай Бір-бірімізге берішкен вәгдәні бұзмай Телефон элемтәләре басмый сагышны Һәр көн сайын ишетсәм дә синең талышны Ничек булса да көрішік вақытны сузымай Бір-бірімізге берішкен вәгдәні бұзмай Телефон элемтәләре Телефон элемтәләре Шулай итеп, хөрмәтле дуслар, сезнең белән әлеге музыкаль сәяхәтебезнең ахырына да килеп җиттек. Барыгызга зур рәхмәтләр әйтеп, мин Байбулат яшьлек тавышы тапшыруына бүгенгә нокта куеп торам. Барыгызга уңышлар телим, һәм инде әлбәттә исән-сау булыгыз. Пока.